Иминлек телим сезгә, хөрмәтле милләттәшләрем. Минем исемем Кадрия, миңа 62 яшь. Хәзерге вакытта мин Башкортстанның Краснокама районындагы Ташкинова авылында яшим. Бала чагым Нугай авылында үтте. Әби-бабаларым ике яктан да муллалар, абыстайлар иде. Мин аларның дин тотуларын күреп үстем. Картинәй уразалар тота, намазларын калдырмаска тырыша һәм көн сайын диярлек кычкырып Коръән укый иде. Аның укуларыннан ике вакыйга минем хәтеремдә ныграк сеңеп калган. Берсе, Ибрахим үзенең улын корбан итеп чалырга теләгән вакытта Аллаһы аны туктатып калуы һәм угыл урынына бәрән бирүе турында. Ә икенчесе, кыз Мәрьямнең гөнаһтан пак бала табуы турында. Аллаһының барлыгына, берлегенә ышану, аңа яттан гарәпчә дугалар сөйләү генә бу әле чын иман түгеллеген мин байтак еллар үтеп тормышымдагы газап, кыенлыклар аша Хак Тәгалә минем йөрәгемне бик нык эшкәртеп үзенә боргач кына аңладым. Алладан куркырга кирәк. Алла бабай суга дигәнне еш ишетеп үстем мин. Ләкин Аллаһыдан курку ул, гөнаһны нәфрәт итеп, Аллаһының әмерләренә буйсынырга тырышып яшәү икәнен миңа аңлатучы булмады. Шулай ук Аллаһы Тәгаләне бөтен йөрәгең белән, бөтен җаның белән, бөтен акылың, бөтен көчең белән яратырга кирәк дигәнне дә Картинәй миңа әйтмәде. Гәрчә бу мөмкин дә булмас иде, чөнки үзеңә сугарга гына торган затны кем ярата алсын инде. Хәтерлим, шулай ук бәләкәй чагымда инәкәй белән апам миңа Сират күперен кичү турында сөйләгәч, мин бик нык уйга калган идем. Ничек инде ул утлы күл аша салынган, кылычтан үткен, кылдан нечкә генә булган күпердән бәрәнгә тотынып чыгып була икән дип мин бик гаҗәпләнгән идем. Күз алдыма китерергә тырышып, апамнан мин кат-кат сорадым. Нечкә, чәч кебек кенә күпердән ул бәрән мине ничек итеп алып чыгасың, дим. Апам әйтә, бәрәнгә ябешәсең дә, ул сине чыгара инде, ди. Ә мин әйтәм, ул бәрәнгә мин ябешүен ябешермен дә, ләкин кулым ычкынып, аска, утка төшеп китсәм, дим. Апам әйтә, ычкынмас өчен бәрәннең йонына нык итеп ябышырга кирәк, ди. Шуннан соң хәтерлим, мин озак вакытлар уйланып йөрдем. Ничегрәк итеп бу бәрәнгә ныграк ябышырга дә, ничек кулым ычкынып аска, утлы күлгә төшеп китмәскә соң, дип. Бала чагымда ишеткән бу сүзләрнең мәгънәсен Аллаһы миңа 36 яшемдә ачып аңлатты. Гөнаһларым аркасында мине дә Аллаһыдан чиксез кырыйсыз, төпсез упкын айырып тора икән. Чөнки Аллаһының сүзе әйтә, гөнаһ кылучы бер генә бәндә дә изге Аллаһы белән бер кайчанда бергә була алмый, ди. Ләкин Аллаһы үзе мәрхәмәт күрсәтеп, гөнаһтан пак Гайсәне, ул безне Аллаһы янына алып чыксын өчен корбан бәрәне итеп күкләрдән җибәргән. Мине бу куркыныч Сират күпере аша чыгара алучы мөгъҗизалы бәрән чыннан да бар икән. Мин гөнаһларым аркасында бик тә лаек булган мәңгелек тәмуг газапларыннан мине коткаручым бар икән. Нинди сөенечле, нинди шатлыклы хәбәр бу. Алла безгә сугарга теләми, ул безне ярата икән. Аллаһы кешеләрне яратканга, кызганганга күрә, аларның гөнаһларын үз өстенә алучы бәрән итеп, күкләрдән шуңа күрә Гайсәне җиргә җибәргән дә инде. Ибрахимның улы үлмәсен, яшәсен өчен Алла үзе бәрән биргән кебек, без дә тамукка китмәсен дип,
мәңге яшәсен дип, Аллаһы безнең өчен дә үзе бәрән биргән. Гайсә безнең гөнаһлар өчен хак түләп, безнең урынга үлемгә тапшырылган. Ләкин ул үлеп кабердә калмаган, чөнки Аллаһы аны 3 көннән соң үледән терелтеп торгызган. Һәм ул хәзер дә тере. Гайсә Аллаһының уң ягында утыра. Һәм Аллаһының кешеләргә булган вәгъдәсе шундый. Гайсә сезнең гөнаһларыгыз өчен хак түләп үлгәненә һәм Аллаһы аны үледән терелткәненә ышанучы һәркемнең гөнаһларын Аллаһы хәзер үк бу җирдә үк кичерә. Нинди сөенечле хәбәр! Димәк, мәңгелек утлы тамук аша тере Алла бәрәне Гайсә үзенә береккәннәрне үз тәнендә алып чыга дигән сүз. Аллага шөкер. Бәлки кайберәүләр, мин үзем корбан чалам, шул корбан мине Сират күпере аша алып чыга дип уйлыйлардыр. Юк, дусларым, алданмагыз. Чөнки Аллаһының сүзе әйтә. Әмма ләкин корбаннар ел сайын гөнаһ турында искә төшереп тора. Чөнки үгез каны белән кәҗә каны кешенең гөнаһын юа алмый. Әйе, хайван каннары кешеләрне гөнаһларыннан чистарта алмый. Бары гөнаһсыз изге Гайсәнең саф каны гына кешеләрне гөнаһларыннан чистарта дип әйтә Аллаһының хак һәм мәңге үзгәрми торган сүзләре. Дусларым, без барыбыз да күп гөнаһлар кылдык. Тамукка илтүче бу гөнаһлардан кеше үзе берничек тә арына да, чистарына да алмый. Намазлар да, саваплар да, уразалар да, курбан чалулар да, хәйр садака бирүләр дә, кеше кылган бер нәрсә дә гөнаһны каплый да, юа да, бетерә дә алмый ди Алла сүзе. Иксез-чиксез төпле упкын аша беркем дә сикереп чыга алмаган кебек, дин тотып Аллаһыга беркем дә ярый алмый. Аллаһыга бары Гайсә китергән корбан аша иман итү генә яраулы. Үзләренең изге гамәлләренә, динилекләренә өметләнүчеләр Аллаһының мәрхәмәтеннән төшеп калалар ди Аллаһының сүзе. Чөнки кешеләрнең изге эшләре өчен түгел, бәлки аларны кызганып, мәрхәмәт күрсәтеп кенә Гайсә коткара. Гөнаһсызлыгыннан үзенә ялварып кулларын сузучыларны гына Гайсә тартып чыгара һәм чистарта. Башка бер пәйгамбәр дә, Муса да, Ибраһим да, Мөхәммәд дә кешеләрнең гөнаһларын кичерә алмыйлар. Чөнки алар үзләре дә гөнаһлы җир кешеләре генә булганнар һәм вакыт җиткәч үлгәннәр. Ә Гайсә үледән терелгән һәм ул мәңге тере. Үзенә ялварып мөрәҗәгать итүче һәркемне Гайсә хәзер дә коткара. Чөнки Аллаһы аны мәңгелектән үк шуның өчен билгеләп куйган да. Гайсә минем гөнаһларым өчен дә, милләттәшләрем, сезнең гөнаһларыгыз өчен дә корбан бәрәне булып килгән. Безне аклар өчен ул үзенең саф канын койган. Кешеләр чалган хайваннарны түгел, бәлки шушы саф һәм изге корбанны гына Аллаһы кабул итә дип аңлата изге язмалар. Гайсә исеме хакына гына, аның кылган эше хакына гына Аллаһы кешеләрнең гөнаһларын кичерә. Һәм кеше мәңгелектә Аллаһы белән бергә булсын өчен башка юл юк, ди изге язмалар. Дусларым, туганнарым, сыйныфташларым, барча милләттәшләрем, сезгә дәшәм. Вакыт бар чакта тәүбә итеп, гөнаһларыгызны калдырыгыз.
Гайсәнең хак юлына басыгыз. Аның сүзләре изге Инҗилне көн сайын укып, йөрәкләрегезгә сеңдерегез. Фикерләү рәвешегезне үзгәртегез. Кешегә үтү мөмкин булмаган Сират күпере аша чыгаручы Корбан бәрәне Гайсәгә тизрәк һәм ныгытып ябешегез. Шул чакта гына җаннарыгыз тәмугка китмәс. Амин.